Көчле булыр. Ягъни көймә селкенгән кебек шундый рәвешле бик каты әнә су дулкыннары диңгезләрдә селкенгән кебек бик каты селкенер. Авырлы хатыннар шушы үзләренең йөкләрен төшерерләр. Бала имезүчеләр бала имезүләрен онытырлар. Яшь балалар карт кеше булып әверелер. Шайтаннар кая барырга белми аптырап йөрерләр. Кояш тетереп, тетереп шуны, шундый рәвешле булыр. Күк ярылыр. Шундый куркыныч көн 40 көн буенча дәвам итәр, дип әйтте. Аллаһ Тәгалә, әлбәттә, Хәерлесен насыйп әйләсен. Әмма дә ләкин менә Пәйгамбәр саллаллаһу безгә шатлыклы хәбәрне җиткерә. Нинди шатлыклы хәбәрне? Гайшә анабыз сорый, Кыямәт мәйданында, йа Расулаллаһ, нинди рәвешле булырбыз, шәрә басып торырбыз бит, дигәч, бер дә кайгырма, йа Гайшә. Кемнәр руза тотты, алар ач та булмас, ялангач та булмас, сусамаслар да, Аллаһ Тәгалә аларга ризык та бирер, су да бирер, кием дә бирер, шуның өчен аларда шундый мөмкинлекләр булыр, кемнәр рузада булды, кемнәр Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәде, кемнәр Аллаһ Тәгалә тыйганнардан тыелып яшәде. Хәстәрлек күрәбез көн саен. Шуның өчен әле Пәйгамбәрбез саллаллаһу безгә әйтә, һәрбер яңа туган көн безгә, кешелеккә мөрәҗәгать кылып әйтә, Әй адәм балалары, мин яңа туган көн, сез миннән Алла риза булырлык итеп файдаланып калыгыз. Хакыйкатьтә, Кыямәт көненә кадәр мин кире әйләнеп кайтмаячакмын, дип, һәрбер яңа туган көн безгә кешелеккә мөрәҗәгать кылып әйтә. Һәрбер яңа туган көн, ул мөмкинлек. Нәрсәгә мөмкинлек? Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылырга мөмкинлек. Алла риза булган эшләрне башкарырга мөмкинлек. Изгелекләр кылырга мөмкинлек. Яхшылыклар кылырга мөмкинлек. Аллаһ Тәгаләгә якынаерга шундый мөмкинлек безгә бирелгән икән, шушы мөмкинлектән файдаланып калу тиешле. Аллаһ Тәгалә гомерне дә чикле биргән һәм дөньялык та шулай гына дөньялык та чикле бирелгән, кыямәткә кадәр бирелгән. Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә хәерле гомер, сәламәт гомер, шатлык-куанычлы гомерләр насыйп әйлә, я Раббым Аллаһ. Кимчелек, хата, гөнаһларыбызны гафу әйлә, я Раббым Аллаһым. Тынычлыкны, сәламәтлекне, шатлык-куанычлы гомерләрне насыйп ит һәммәбезгә, җөмләбезгә, я Раббәнә. Ахирәттә дә җәннәтләргә кереп шатланырга насыйп әйлә. Раббәнә әтинә фид дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабәннар.